Бирәле монда. Бүген стрелка булмыйчак Шолодан Николай кайтып җитәрме? Күрешәбез икенче атнага әзерләнегез. Күрше егетләре. Кем сол Николай? Ул бит теге Николай Валуев. 2 метрлы боксер. Авазыңа 80-90. Братан тур инде. Точно шул микәнсең ул? Шул. Ерак тора дигәннәр иде. Безгә шул ерак шала бит инде. Бар син, шала барып, эзләп кайт, карап кайт. Бәлкем, мәләкәләнгәндер инде. Ул бит инде слабак. 5 ел бокска йөрмәгән. Так что, Бәлки мине шалыда дөмбәсәсә. бір-ике удар нормально. Түзәрсең. Нәрсә, барасыңмы? Шалла дисеңме?